Хәерле кич барчагызга да. Бүгінгі чыгарылышта Казанда булган һәм Рәсәйне тетрәндергән фаҗигале вакыйга турында сөйләрбез. Бүген Казанның Фәйзи урамында урнашкан 175-нче мәктәптә фаҗига була. 19 яшьлек террорчы Илназ Галәвиев мәктәпкә үтеп кереп уташа. Беренче булып каравылчыны, аннан соң укытучыны атып үтерә. Соңыннан 8-нче сыйныф укучыларына да уташа. Мәктәпнең бер укытучысы сөйләвенчә, икенче дәрес тәмамланганда алар берничә шартлау ишетә. Эчке эшләр министрлыгы китергән мәгълүматка караганда, һөҗүмче үзе генә була. Аның ярдәмчесе булуы турындагы хәбәр дөреслеккә туры килми. Мәктәпкә һөҗүм итүче Илназ Галәвиев ЦИСБ университетында 4-нче курста укыган. 26 апрельдә аны укуыннан алганнар. Үзен тоткарлаган полициягә ул берәүне дә җине сөймәве, ә бомбаларны интернетта ясарга өйрәнүе турында әйтә. Мәктәпкә дә ярдәмчеләр белән түгел, үзе генә килүен, шул рәвешле башкаларга үзен Алла кебек булуын күрсәтергә теләвен белдерә. Эчке эшләр министрлыгында Галәвиевнең үзе генә булуын, ярдәмчеләре булмавын раслый. Икенче атучы турындагы хәбәр дөреслеккә туры килми. Фаҗигага кадәр Галәвиев телеграм-канал булдырып, анда һөҗүм оештырачагы турында сөйләгән. Бүген күп санда биочүпне үтерәчәкмен һәм соңыннан үземә дә кул салам дигән ул хәбәрендә. Фаҗига урынына Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та килә. Зыян күрүчеләрнең гаиләләренә барлык кирәкле ярдәм, шул исәптән матди ярдәм күрсәтелүе турында әйтә ул. Иртәгә 12 май Татарстанда матәм көне буларак игълан ителде. Президент карары белән 12 майда Казанның барлык мәктәпләрендә дә дәресләр укытылмаячак, мәктәпләрдә тикшерү эшләре башкарылачак. Чыгарылышны яздырганда 8 һәлак булучы һәм 21 зыян күрүче турында хәбәр ителә. Казан өчен бик авыр кайгылы вакыйга бу. 175-нче мәктәптә һәлак булганнарның якыннары һәм туганнарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Сау булыгыз.